Жәмәгать эшлеклесе режиссер һәм Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрына нигез салучы Фәрит Хәбибуллинның тууына 80 ел тула. Шул уңайдан Габдулла Кариев театры хезмәткәрләре Фәрит Хәбибуллин каберен зиярат кылды. Аның белән бәйле истәлекләрне яңартып каберенә чәчәкләр салдылар. Фәрит Хәбибуллин гаҗәеп киң кырлы, татар театрына зур өлеш керткән шәхес. Ул 1985 елдан театр студия төзү нияте белән янып йөри башлый. 1990 елларда Казанда татар мәктәпләре арткан саен яшь тамашачылар да арта. Профессиональ театр кирәклеге мөһим мәсьәләгә әйләнә. 1988 елның февралендә ТСР Халык мәгарифе министрлыгы каршындагы Татар театр студиясенең сәнгать җитәкчесе була. Соңрак әлеге студия Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры исемен ала. 1997 елда Фәрит Хәбибуллин Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе исеменә лаек була. Фәрит Әхмәтҗанович, безнең милләтебез өчен, балалар өчен театрга нигез салды. Һәм без Кариев театр артистлары, режиссерлар аның эшен дәвам итәбез. Гомумән театр булсын дип, ул бөтен гомерен аның өчен театрда, гаиләдә барыбер шул теге бер бөтен иде. Ул театр булдырды һәм ул театрны без Кариевлар саклап, аларны яшь буынга җиткергә тиешбез. Көннән-көн менә балалар театры дип хыялланды инде ул. Менә көннән-көн яңа спектакльләр чыга. Аның да заслугасы. Фәрит абыйның. Шуның өчен без аны онытырга тиеш түгелбез. Үз максатына ирешә торган кеше булуы белән мин шуның белән истә кала Фәрит абый. Һәм кайбер вакытларда ул әрләгәндер дә инде, кай вакытта сүккәндер дә, әмма ләкин ул ишкерсез Фәрит абый. Шунсы белән мин аны хөрмәт итәм. Фәрит абыйның аның шушы эшләгән эше бер кайчан да югалмас.